Petrokim Skills быйыл икенче тапкыр уздырыла. Беренче чемпионат 2019 елда Сочида узган. Быйыл ярышлар тагын да зуррак форматта. 146 катнашучы 12 компетенциядә көч сынаша. Барлыгы 5 шәһәр, беренче тукталыш Түбән Кама. Здравствуйте, Рустам Нургалиевич. Или, как у нас принято говорить, Рахим Этигес, Кадерле Кунакла. Чемпионат мәйданчыкларын бүген Рөстәм Миңнеханов килеп күрде. Аны татарча исәнләшүче роботлар каршылый. Түбән Каманың Лимаев исемендәге нефть химиясе һәм нефтьне эшкәртү көллиятендә 2 компетенция буенча көч сынашалар. Лаборатория анализлары ясаучылары һәм химия товарлары җитештерүләр аппаратчысы. Бүген лаборантларга суда алюминий бармы, юкмы икәнен табу бурычы куелган. Рәсилә Кадырова Түбән Кама нефтехимда эшли, җиңәргә дип килдек ди. Бу бәйгедә катнашу безнең өчен иң беренчедән ул югары үзебезне күрсәтү өчен, югары үрләрне яулау өчен иң зур максат җиңеп чыгарга. Бу бәйгедә катнашу ул бик зур тәҗрибә бирә. Рөстәм Миңнеханов катнашучылар белән шәхсән аралаша. Аппаратчылар бу ярышларда үз эшләрендә көн саен очраша торган биремнәрне үтәргә тиеш. Экспертлар аларга World Skills стандартлары буенча бәя бирә. Участникам предстоит работать в среде загазованности. Катнашучыларга гадәти булмаган һава шартларында эшләргә туры килә. Алар турбаның авариялы участогын төзәтергә тиеш. Чемпионатта нефть һәм химия өлкәсендәге 9 зур компания хезмәткәрләре катнаша. Сибур, Танека, Түбән Кама нефтехим, Казан Оргсинтез, Тольяттиның каучук заводы. Катнашучылар 28 яшькә кадәр. Бу ярышлар алар арасында иң яхшыларны билгеләү генә түгел, танышу һәм тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгыда. Для каждого нашего сотрудника. Кайда эшләүне карамастан, безнең тармактагы һәр хезмәткәрнең компетенцияләренә һәм белем дәрәҗәсенә таләпләр арта бара. Без кулланган җиһазларда яңа технологияләр буенча эшләү өчен һәр даим укырга, белем алырга кирәк. Без сыйфатлы кадрлар яклы. Наша общая задача. Таифтама Сибурда эшлиме хезмәткәрләр эш урынында үз көчләренә ышанырга һәм алга өмет белән карарга тиешләр. Алар бу компанияларда һөнәри яктан үсәргә, куйган максатларга ирешергә бурычлы. Мне кажется, вот такая способность Компанияларның уртак максатлар куеп зур җитештерү мәйданнарына кадрларны бергә әзерләүе бик яхшы күренеш. Җиңүчеләрнең исемнәре 10 сентябрьдә билгеле булачак. Түбән Камадан соң чемпионат Төмәндә, аннары Томск һәм Тобольскида дәвам итә. 1 октябрь көнне Санкт-Петербургта исә ябылу тантанасы узачак. Түбән Камадан Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.